Мына Рифкат бәйрәм төне сизелмичә дә үтеп китте. Мондый бәйрәмнәрдән соң бигрәк моңсу икән. Не олай дисең Илҗия? Соң бәйрәмнәр дәвам итә бит әле? Белмим, Рифкат. Бер дә бәйрәм рухы сизелми инде монда. Халык хәзер җәйне генә көтеп утыра инде. Әйдә алайса байтабыз. Шушы чыгарылышта янәдән яңа ел рухын кайтарабыз. Бийбез, җырлыйбыз, яңа максатлар куябыз. Кыскасы, бәйрәм оештырабыз. Туктар, Рифкат, нинди бәйрәм? Безнең бит бер нәрсә әзер түгел. Нәрсә эшләргә Тынычлан, Илҗия кабаланма. Безнең инде барысы да күптән әзер һәм 2025 елның 1нче яшьләр тукталышы чыгарылышын карыйбыз. Әйдә, башлыйк. Әйдә, Рифкат, сөйләп кит инде. Нәрсәләребез безнең әзер? Нәрсәне башлыйбыз? Менә син бәйрәмнәр узып китте дип моңсуланасың инде, әйеме? Әйе, шул Рифкат, менә тагын шул тылсымлы мизгелгә кайтасы иде. Ә без бит моны эшли алабыз. Ничек инде, Рифкат? Вакытны кире кайтарып булмый бит инде. Анысы шулай, тик бит 21 гасыр һәм безнең хатирәләребез менә монда, һәм менә монда. Так, әйе, димәк, син нәрсә тәкъдим итәсең? Кызыклы видео язма һәм мин сиңа аны карап китәргә тәкъдим итәм. Әйдә, алайса, карыйк. Туган батыр тарихының мультфильмда булачагы турында 2023 елның февралендә билгеле булды. Анимацион сериал Мәскәүдә эшләнелгән. Менә инде нәкъ яңа ел алдыннан ябык премьера оештырылды. Аудиторияның шактый өлешен ата-аналары белән балалар тәшкил итте. Без бүген монда презентацияны яңа сериал ясыйбыз. Бу сериал 52 серия була. Бүген күрсәтәбез 3 серияны. Бу сериал Туган батыр атала. Туган батыр инде ул дуслаша төрле геройлар белән. Монда инде төрле геройлар була безнең сериалда. Инде Альбасты була, Шурали була, Акбуры була. Мин уйлыйм, что безнең балаларга ул бик кызык була. Без аны бөтен дөньяга күрсәтергә телибез. Показ дәвамында караучылар фикерләрен ишетү өчен 3 серия күрсәтелде. Беренче сериядә Туган батыр энесе белән сеңлесенә тугры лашын табуын, аны шарга өйрәтүе турында сөйли. Калган икесе геройның Акбуры белән үзара мөнәсәбәтләре тарихы турында. Башта Албасты аның баласы Нурлы, шуның өчен Акбуры бөтен авылны диярлек ташка әйләндерә. Ләкин Туган батырга тими. 3нче сериядә Туган батыр күрше малае белән бүреләрнең көчен сынау өчен урманга китә. Барлыгы 6 минутлык 52 серия чыгачак. Бу иң кирәк серияларның берсе, чөнки бу безнең киләчәгебез, безнең үрнәк алырдай Туган батырыбыз. Балаларга иң кирәкле, иң мөһим фильмнарның берсе дип уйлыйм мин. Мин моңа бик шатланам һәм бик көттем. Беләсезме, күптән көткән шундый үзебезнең милли герой дигән әйбер килеп чыкты бит ул. Беләсезме, мин шул хәтлек бик шатмын. Чөнки үзебезнең татар җегете кем үзен яраттыра. Беләсезме, минемчә бөтен кызлар гашык булырга тиеш шушы Туган батырга һәм җегетләребез шуңа ошап, һөнәр алып, матур итеп, матур батыр егетләр булырга тиеш. Ой, Рифкат, чыннан да шундый матур видеозма килеп чыккан. Янәдән яңа елның матур мизгелләрен искә төшеп, тылсымлы атмосферага чумдык. Килешәм. Яңа елның табыны да әле һаман күңелдә. Рифкат, беләсеңме, яңа елдан соң дөрес туклану бик мөһим. Менә беләсеңме, мин быел үземә дөрес туклану максатын куйдым. Көн саен мин үземә дөрес туклану рационын төзәчәкмен дә, һәм шуның буенча дөрес тукланырга тырышачакмын. Мин дә моңа кушылырым, ялгышмасам,
детокс дип аталар менә, име? Әйе, нәкъ шулай. Менә күптән түгел безнең Гөлназ әлеге темага багышлап бер видео төшереп кайтты. Әйдәле бергәләп карыйк, бәлки сиңа да файдасы тияр. Карыйбыз. Дөрес туклануга беренче адымны ясарга вакыт. Әйдәгез, минем кунагым белән якыннанрак танышыйк. Миләүшә Садыкова. Тумышы белән Мөслим районыннан. Дөрес туклану буенча үз блогын алып бара. Әлмәт медицина көллиятен тәмамлаган. Дөрес туклану һәркем өчен яшәү рәвеше булырга тиеш ди Миләүшә. Тормыш үзе мине дөрес туклануга китерде. Чөнки бала көткәндә мин бик нык күп артык килограммнар чыдым. Телисеңме, теләмисеңме, ябыгырга кирәк иде, дөрес туклану турында уйларга кирәк иде. Шуның белән әкренләп башлап җибәрдем. Син рационда нинди ризыкларга күбрәк өстенлек бирәсез? Һәрбер кешенең ул үзенчәлекле. Чөнки кемдер витаминнар эчә, батлар эчә. Кемдер күбрәк белок ашый, ит ашый. Минем өчен иң кирәклесе дип уйлыйм, ул яшелчәләр, җиләк җимешләр, чөнки аларның составында бик нык күп клетчатка. Чөнки безнең организмга, безнең микрофлорага ул бик нык файдалы. Шуңа күрә без үзебезнең рационда күбрәк яшелчә, җиләк җимешләр кертергә тырышабыз. Дөрес туклану әле ул файдалы гына түгел, шулай финанс яктан шактый кыйммәтле ләззәт дип тә әйтергә була. Якынча күпме акча сарыф итәргә кирәк дөрес туклану өчен? Беренче вакытны дөрес туклана башлаганда гына әле безнең гаиләбезгә 3 көнгә бер без 5000гә ашамлыклар ала идек. Хәзер инде менә безнең 8нче ай китте. Көненә 2 көнгә 1500 алына продукция. Чөнки уже беләсең, күпме кирәк, нәрсәне алырга кирәкми, җайланып бетәсең инде әкренләп. Әле беренче айларда гына дөрес туклана башлаганда мин иргә әйтәм, бу финанс яклап шуның хәтлек Кыйммәтлеме? Бик нык кыйммәтле чыга икән дим. Чөнки организмның әле перестройка бара. Син начар, файдасыз продукт ашыйсың килгәндә, 2-гә 3-гә күбрәк файдалы продукт ашыйсың. Бу бөтенләй бер вакытлыча гына. Организм да өйрәнә, һәм син үзең дә финансларыңны контрольдә тотырга өйрәнәсең. Дөрес туклана башлагач, ябыгы була диләр. Бу чыннан да шулаймы? Дөрес туклана башлагач, ябыгып кына булмый, ул сәламәтлекне дә рәткә китереп була. Икенче булып, ябыгып була. Мин үзем 73 килодан 53 кило калдым. Димәк, мин 20 кило югалттым, дөрес тукланып кына. Хәзер инде үземнең максатка барып җиткәч, ябыгу өчен дөрес тукланмыйм, яшәү рәвеше итеп калдырасым килә дөрес туклануны. Организмга файдалы булсын өчен баллы һәм тузлы ризыклардан баш тартырга кирәкме? Беренче туклана башлаганда, дөрес туклана башлаганда мин үземә шундый челлендж алдым. Ул 10 дней без сахара дип атала иде. Ул 10 көн эчендә мин бер дә шикәр дә, бал да ашамадым. Аннарысын аңлый башладым, бу бит организмга бары авырлык. Мин алмаштыра башладым. Топинамбур сиробы, бал. Кемнәрдер балны файдасыз дип уйлый. Бал ул үзеңчә даже токсиннарны чыгара организмнан. Менә туздан, мин туздан һаман китә алмыйм. Шуңа күрә әкренләп туздан да китәргә кирәк. Яңа ел ялларында без шундый күп итеп һәм зур күләмдә ашыйбыз, әле бик файдалы булмаган ризык ашыйбыз дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә шушы бәйрәм режимыннан соң гадәти дөрес туклануга ничек кайтырга кирәк? Беренче булып үзеңне дисциплинага алырга кирәк дип уйлыйм. Бу әле ашау белән генә бәйле түгел. Кеше йокысын нормага китергә тиеш, чөнки яңа ел ялларында йокы дөрес түгел. Су балансын нормага китергә тиеш һәм күбрәк хәрәкәт. Аннарысын әкренләп инде дөрес туклануга күчсәң дә була. Һәм кайбер кешеләр менә ялларда мин шуны хәтле күп ашадым, начар ашадым диләр дә үзләрен ачлык белән интектерәләр. Менә бу дөрес түгел. Кирәкми. Менә син кинәт дөрес туклануга күчәсең икән, син кинәт дөрес тукланудан китәчәксең дә. Шуңа күрә ипләп кенә, әкрен генә организмга вред китермичә дөрес туклануга күчәргә кирәк. Син әйтеп киттең, вакыт уза гына кертергә кирәк дөрес туклануны дип. Нинди ризыклардан башларга син киңәш итәр идең? Менә хәзер без бергәләшеп әзерләп китәбез. Үзе шундый бик гади дә, үзе шундый бик файдалы 2 блюдо
әзерлешәкбез. Берсенең ичимлек була смузи, ә берсенең була ПП бутерброд. Әйдә башлап барыйк. Аның өчен безгә кирәк була кара бодайдан хлебцы, авокадо. Шайтыр без аны кисәбез. Ул бик җайлы киселә. Хәзер без авокадоны турышабыз. Хәзер матурлап тезәбез хлебцы өстенә. Менә тезеп чыктык. Хәзер безгә пешкән йомырка кирәк була. Хәзер без үзебезнең ПП бутербродыбызны бизишәкбез, чөнки иң беренче булып визуаль матур булырга тиеш. Җиңел ПП бутерброд безнең әзер. Аны иртәнге ашта да ашасагыз була, перекус итеп тә ашасагыз була. Үзе бик ходи, үзе бик файдалы һәм бик туклыклы. Безнең бутерброд әзер һәм тагын нәрсәдер әзерләячәкбез. Хәзер без шундый бик гади, бик җиңел һәм бик нык файдалы смузи эчемлек ясашакбыз, әзерләячәкбез. Аның өчен безгә кирәк була банан, алма, киви һәм 2 сельдерей сабагы, голубика һәм петрушка кирәк була. Бу шундый үзе җиңел дә һәм туклыклы да эчемлек булачак. Бик нык микро һәм макро элементлар бар. Составында безнең аш кайнату системасы өчен ул бик файдалы. Яшел булырга тиеш, ул минем карап торымча. Әйе, яшел төстә, әле без голубик салабыз, төсе әзрәк үзгәрә. Безнең әзер булды. Димәк, без хәзер буларны алып куя алабыз моннан. Һәм менә бу савытларга салабыз, дөресме? Менә шундый бик матур һәм файдалы ризыклар килеп чыкты безнең. Һәр вакытта да үзегезнең тормышыгызга дөрес туклануны кертергә онытмагыз һәм инде үзегезнең сәламәтлегегез турында кайгыртып торыгыз. Ә хәзер шундый тәмле моментта алып барыштар сезгә. Илзия, сәламәт туклану серләрен өйрәндек. Минемчә хәзер спорт күнегүләренә вакыт җитте. Дөрес әйтәсең, Рифкат, без спортны яңа атнага калдырырга яратабыз. Ә миңа калса, аны яңа елдан башларга кирәк. Менә мәсәлән, син нинди спорт төрләрен яратасың? Әйдә, уйлап карале. Яңа ел дигәч, әйдә кышкыларыннан башлыйм. Әйдә. Бузда хоккей әлбәттә. Так.
Шаңғыда шу, һәм оны спорт түрі деп атап болса, шанада шуында мені кірттірейді. Яқшы әйе. Мен мәселен яратам темір аяқта шоғырға. Шулай мен биатлон қарым. Һәм тағын бірсі... Әйді, ұзақ сөйлешіп отырғанша, көнігулерге де көшек әйдәлі. Әйді. Біз мұны алып қойық. Біз айса көнігулеріне ясы тұрабыз. Әқтімашшылар, видеоз мұны қарасын. Дұрыс. Әйді, баштан баштырыз ма? Әйді. Сәлем дуслар, ял көннәрендә күпләребез генә бик күп ашый, әз хәрәкәтләнә. Шуңа күрә бүген бездә кунакта Булат. Үзең турында сөйләп китче. Сәлем Азамат, минем исемем Булат. Мин фитнес-тренер булып эшлим. Миңа 21 яшь. Мин үзем укып бетердем безнең университетта. Хәзерге вакытта ул безнең Поволжский университет физической культуры, спорта и туризма дип атала. Вот, һәм 3 ел тренер булып эшлим хәзерге вакытта. Бигрәк шәп икән. Менә проблеманы әйттем. Күп кеше әз хәрәкәтләнә, күп ашый. Фигураны саклар өчен гомумән нәрсә эшләргә кирәк? Фигураны саклар өчен безгә беренче кирәк питание. Питаниены налаживать кирәк. Питание сбалансировано булырга тиеш. Bizim макронутриентлар бар, белки, жиры, углеводы дигән нәрсә. Bizim питаниеда булырга тиешләр. Яшелчәләр, җимешләр, орлыклар һәм дөрес жирлар булырга тиеш. Инде авырлык җыйсаң, тазарсаң, берәр инде күнегүләр эшләргә кирәк дип мөгаен. Алардан да безгә күрсәтә аласыңмы? Азамат, әлбәттә, күнегүләрне ясарга кирәк. Сез формадан булганда, формадан булмасагыздан, сез гел күнегүләр ясарга тиеш. Чөнки сәламәтлеккә ул зур влияние бирә. Хәзер күнегүне күрсәтәм, син кабатларга тиешсең. Мен Азамат бер гантели алабыз. Иде, берәр гантели булмаса, бутылкадан алсам була, берәрсе аласыз. Аякларны киң куясыз һәм приседать итәсез. Приседаем һәм баскач жим ясыйбыз. Шулай 15 тапкыр итәбез, 3 подход. Үзе авыр түгел дә бугай. Ләкин барыбер аяклар сызлый башлары дип уйлыйм. Икенче күнегә күчик, безгә урындыклар кирәк булачак. Безгә урындыкка упор кирәк, кулларны куябыз һәм аякларны сузабыз. Кемгә авыр була, аякны якынрак куйсан була. Һәм кулларны сгибайтабыздан, выдохка кулларны турайтабыз. Вдох, выдох. Өченче күнегү безнең русский твист була. Димәк ул пресска күнегү, әйме? Дөрес ул безнең пресска күнегү. Әйдә башлыйк алайса. Әйдә, киттек. Улдырабыз. Аяклар безнең гел виста тора. Кулларны куйдык һәм на вдох поворачиваем туловище. Икенче якка. Кемнең инде гантелисы бар, гантели белән дә эшләргә мөмкин. Рәхмәт, Булат. Рәхмәт, Азамат. Сәламәтлегегезне саклагыз. Ой, Рифкат, коралы. Котырак ясап аттык ахрысы бу күнегүләрне. Ордырттымык. Коралы, менә без синең белән хәзер тәмле ризык ашадык, име? Спорт күнегүләре ясадык. Хәзер бәлки берәр фильм яисә концертка барып кайтырганмы? Шәп фикер бит бу. Минемчә, ял итү артык булмас.
Әйе. Әйдәле, афишаларны карак. Бәлки нәрсәләр табырбыз. Яхшы тадин булырга тиеш анда. Так, эзлибез хәзер. О, карале. Әллүки Курайчылар студиясының концерты. Бәлки барып кайтырбыз? Нәрсә кирәк ул? Мин бит үзем сән концерт куя алам. Бармакны куям да шулай тишегенә өрәм. Юк инде, Рифкат. Биредә бит шин профессионаллар чыгыш ясый. Әйдәле, сөйләшеп утырганчы видеозмага күчик. Коррек. Сәлам дуслар, без бүген Мәскәү мәдәният үзәгендә һәм монда бүген Әллүки студиясе курайчылары уникаль концерт күрсәтәчәк. Халык моңнарының барлык матурлыгын бергәләп тыңлыйк. Җир планетасында яшәүче һәр адәм баласы, олысы да, кечесе дә аңлый ала торган тел — музыка. Корал барлыкка килде дә инде. Именно так изродился не просто музыкальный инструмент, а воплощение духа татарского народа. Безнең исемебез Әллүки Курайчылар студиясы һәм инде безнең бүген кышкы зур концерт узачак. Без күп әзерләндек һәм инде балалар зур сәхнәгә чыгалар, алар өметләнәләр, әти-әниләр көтеп калалар. Һәм инде студияның төп максаты ул балаларга иҗат юлын күрсәтү. Курай аша аларны татар дөньясы белән таныштыру. Син Әллүки студиясына күптән йөрисеңме инде? 9 яшьтән. Ә сиңа монда ошыймы? Бик ошый. Синең монда дусларың да күптер инде бит? Әйе. Ә нинди көйләр уйныйсыз сез? Марат Яруллинның, Ришат Тухватуллинның көйләрен. О, әйдә безгә дә берәр көйне уйнап күрсәт әле. Ни өчен син нәкъ менә Курайны сайладың, Самат? Чөнки ул миңа бик ошый формасыннан, аның көйләре бик матур һәм озын, ә миңа озын көйләр бик ошый. Яхшы бара бит, Дуслар, карагыз әле, мин инде принцесса белән таныштым. Шаира, каян алдың син бу күлмәкне? Кара әле, синең ничек инде бөртекләре белән ялтырап тора. Каян алдың күлмәкне? Йоза апайдан. О, ул тегеп бирде штери сиңа. Әйе. Ай-ай, карагыз әле сез аның шукларын. Калфагы да ничек итеп килешеп тора. Шаира, ә син бүген безгә сәхнәдә нинди көйне уйнап күрсәтәчәксең? Суда. Ә син сәхнәгә чыгудан курыкмыйсыңмы? Юк. Концертны озак көткәнсеңдер инде, әйме? Әйе. Алайса син безгә сәхнәдән матур итеп көйләрне яңгыратырсың бүген, ярыймы? Ярый. Дуслар, карагыз әле, мин тагын бер принцессаны таптым. Исемең ничек синең? Азиза. Азиза. Син нинди көй уйнаячаксың безгә бүген? Папури. Папури. Ә син инде күптән шөгыльләнәсеңме? Бер ел. О, 1 ел. Менә карагыз әле, дуслар, үзе кичкенә генә булса да, инде 1 ел Курай белән шөгыльләнә икән. Азиза, әйдә безгә дә Папурины уйнап күрсәт әле.
Һәм әлеге студиясына ике кызым җире. Алар инде 1 ел йөриләр, яратып йөриләр, үзләре теләп монда килделәр. Ләйсән Нургаязовна педагог кебек зур кеше. Балаларны ярата, балалар аны яраталар. Аның дәресләренә чабалар. Чыннан да, халык көйләре күңелгә рәхәтлек, җанга тынычлык бирә шул. Ә бүгенге концертта яңгыраячак көйләр аеруча. Чөнки Әллүки студиясе корайчылары һәр көйгә үзләренең җаннарын, тәннәрен биреп, илһамнарын салып башкаралар. Аларга уңышлар теләп калабыз. Дуслар, яшьләр тукталышының беренче яңа ел чыгарылышы ахырына да якынлашты. Халыкта әйтәләр бит, яңа елны ничек башлыйсың, аны шулай уздырырсың дип. Минемчә, без яңа елны бик шәп башладык. Дөрес әйтәсең, Рифкат. Бездә быел күп кенә чаралар, кызыклы вакыйгалар һәм онытылмаслык мизгелләр көтә. Шуңа күрә, дуслар, яшьләр тукталышыннан аерылмагыз. 2025 елны бергә үткәрик. Ә сезнең белән мин, Рифкат һәм Илзия булдык. Киләсе очрашуларга кадәр. Хушыгыз!